Қайырлы кеш барығызға да. Менің исемім Артур Галимжанов. Бүгін біз ғыннары программаларының қоланышы деген дәрісін башлап жібереріз. Һәм төп темасына көшкенше бірінші кіріш сөз ясарға керек. Башта, не үшін ошол хыннери программалар керек? Анлар үшін социология яктан бул мәселеге карарга керек. Бул графикты сиз Татарстанда яшаган халыкның авыллардан шәһәргә күчүнүн күрәсез. 60-нчы елларда кеше яртысынан артык авылдан шәһәргә күчте. Ни өчен игътибар итәм бу күренешкә? Чөнки бу тарихта бер тапкыр булган әйбер. Ул элегрәк тә юк иде андый нәрсә, кешеләр авылларда яшәгән. Һәм бер дәрәҗәгә тигезләгәч, ул шулай бүтән булмый инде андый нәрсә. Нәрсә дигән сүз бу? Ул бит механик рәвешендә генә күчү дигән әйбер түгел. Димәк, җәмгыятьнең сыйфаты үзгәрә. Кеше ниндидер яңа өлкәләрдә эшли башлый. Шуңа күрә андай үзгәрешләр була. Хәзер менә урбанизация шул процессын тел ягын, урбанизация һәм тел мәсьәләсен дигән сорауга күчәбез. Менә кеше авылларда яшәгән чорында сөйләм теле ул авыл теле белән бәйле булган. Шәһәрләрдә кеше әз яшәгән, шуңа нидер андый һөнәри төркемнәр алар аз санлы. Кеше анда аз катнашкан һәм элемтәдә бик булмаган кешеләр арасында, шуңа бик таралмаган. Нидер андай махсус сүзләр. Кешеләр шәһәргә күчкәннән соң уртак тел ул авылдан күчә инде. Менә төрле башка компаниялар барлыкка кирә. Һәм безнең гомердә ул көн сайын катлаулырак була инде. Шуңа күрә телебез үзгәрә. Һәм яңа сүзләр керә инде. Телебезме, юкмы, шуңардан ничектер качып булмый. Менә бу зәңгәр түгәрәкләр, бу һөнәри төрле һөнәри сөйләмнәр. Яисә жаргон дисәк тә була. Һәм бу нинди һөнәрләр? Андый сорау туа. Шуңа күрә җәмгыятьнең төзелеше дигән бу графикка күчәбез. Аны астан өскә таба карарга кирәк. Бик күренмидер. Шуңа сөйләмендә иң күбесе халык сәнәгатьтә эшли, төрле заводларда. Беләсездер, мәсәлән, Казанда очкыч боралак заводлары бар, анда Оргсинтез, компрессормаш, Чалыч шәһәрендә КамАЗ кебек заводлары. Кеше халык шунда эшли инде күбесенчә. Шулай бик күп кеше сәүдә өлкәсендә эшли, анда базарларда, кибетләрдә. Бераз бик күп төзелештә кеше эшли. Башка өлкәләрдә инде әзрәк бераз. Хәзер тел ягыннан карасак, татар теле андый һөнәрләр, алар кайсы өлкәләрдә? Күбесенчә мәгариф системасында һәм авыл хуҗалыгы бу өлкәләрдә анда
Ну, монда әлбәттә бөтен милләт вәкилләре исәптә тотылган. Шуңа яртысын алсак инде бер 10% тирәсе буладыр инде. Андай, ну, чынлап та тантартарлы һөнәрләр. Бик күп түгел инде. Башкалар өлкәләрне алсак, анда нинди кешеләр эшли? Менә тел ягыннан бөтен кешеләрне өч төргә бүлеп була. Бер төр ул татар телен яхшы белгән һәм куллана торган кешеләр, икенче төр ул татар телен белгән, аңлаган кешеләр, әмма бик татарча сөйләшми торган кешеләр. Һәм өченче төр ул бөтенләй татар телен белмәгән кешеләр. Һәм иң күбесе ул татар телен, икенче төр ул татар телен аңлаган, әмма сөйләшми торган кешеләр. Алар якраз шул сәнәгатьтә, төзелештә, техник өлкәләрдә эшли торган кешеләр. Андый татар телле һөнәрләр алар әз инде. Ни өчен мөһим? Бу мәсьәлә, еш кына беләсез, шул тел мәсьәләсе килеп чыга. Бит. Төрле чараларда кем катнаша? Шул театр укучылары, мәктәп укытучылары, бит бүтән өлкәләрдән кешеләр күренми инде. Шулай итеп, әгәр дә без бүтән өлкәләр белән татар телебезне бәйлибез икән, тик шул очракта гына телдә кулланышка керә һәм бүтән өлкәләр белән бәйле чакта гына без телебезне чынлап та андый исән, тере һәм чынбарлыкка бәйле, киләчәккә карашлы дип әйтә алабыз. Һәм хәзерге көндә бүтән алгарыш ул һөнәри программаларда. Программалар бүтән өлкәләргә кергәннәр дип әйтергә була инде ул. Мәсәлән, хәзерге көндә кеше әгәр дә нидер яңа эшкә урнаша икән, иң беренче сорау бу кешегә: нинди программаны беләсез? Еш кына, мәсәлән, 50-55 яшьлек кеше эшкә урнашканда, анда резюме алып килә дә, карыйлар, сезнең тәҗрибәс зур, сез күп нәрсә беләсез, әмма программаны куллана белмисез, шуңа эшкә ала алмыйбыз. Һәм яшь кешеләрне шуңа күбрәк алалар, чөнки аларның тәҗрибәсе дә булмаса, шул программаларны белеп җиңел өйрәнәләр барысына да. Һәм төрле өлкәләр буенча без бераз карап алабыз, кайда нинди программалар кулланыла. Һәм менә уйлап карап, менә төрле һөнәрләр, алар ни өчен кирәк? Аның мәгънәсе, кешеләрнең төрле ихтияҗлар бар. Безгә анда ашарга кирәк, кайдыр торырга, нидер өйләрдә, кайчакта авырыйбыз, дәваланыр өчен табибларга йөрибез, һәм башкалар, әйме? Һәм менә ашау ризык булдырыр өчен авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре төрле ашау ризык булдыралар. Һәм хәзерге көндә авыл хуҗалыгында кулланылган программалар, мисаллары FarmWorks, NPS Agro, Agrivi, Aganaf, төрле андый, шуннан да тыш бик күп программалар бар. Күбесенчә алар Америкада ясалган программалар.
Хәзерге көндә инде татар телендә дә шул программалар турында укып була. Кеше һәм табигать дигән төркем бар. Farmworks программасы турында мәгълүмат китерелгән. Һәм бераз шул программа буенча бер-ике сүз әйтеп алам. Бездә ул әлеге көндә бик таралмаган, әмма барыбер беләсездер, авылга зур агрокомплекслар керәләр. Шул агрокомплекслар белән дә шул программалар да кулланышка керә. Кеше өендә утырып, Wi-Fi аша төрле техникага сигнал җибәрә дә, һәм шул техника үзе кешесез дә басуны басу буйлап йөри ала, уң җыеп һәм башка эшләр эшләп. Шулай бу программалар белән кулланып, басуга төрле датчиклар куеп, су китерә торган аракларны күзәтеп була. Җәй көне нидер корылык анда кызу кояш вакытында басу кипмиме, юкмы, шуны күзәтеп идарә итәргә була. Аны шулай галәмдән дә спутниктан төрле GPS кебек җайланма белән кулланып, карап, хәлен нинди хәлдә ул күзәтеп була. Сәләмтә ашлама җитәме, юкмы, кирәксәндә тирес китереп була. Мәсәлән, шулай ашау ризыктан без казылма байлыклардан чыгарабыз җир астыннан. Бу юнәлештә дә төрле программалар бик тирән кергәннәр. Геологлар алар урман эчендә, урман эчендә яшәгән кешеләр генә түгел, алар да төрле программалар куллана, төрле датчиклар куеп, анда ультразвук белән тикшереп җир астын мәгълүмат алалар да, төрле анда модельләрен төзеп ясыйлар. Petrel программасы, Paradigm, Codaлекс дигән андый программалар бар. Җир хәзинәсе дигән төркем бар. Анда да Petrel программасы турында мәгълүмат китерелгән татар телендә. Бер мисал итеп, җир астында карамай, яисә нефть кайдыр эзләп табалар да, программага мәгълүматны датчиклардан кертәләр да, һәм карыйлар анда. Кайда күпме шул карамай җыелган дип. Шундай төрле матур рәсемнәр карап, ясап, аны кайсы яктан тиштергә була дип шул программа күрсәтә ул. Иң андый очсыз, җайлы һәм уңайлы ысулын. Еш кына бит без җир өстендә йөреп, барысын да аңлап бетермәйбез, анда нәрсә барсын җир астында. Менә программа ул бик андый җайлы рәвештә барысын да күрсәтә ала безгә. Кайчакта күрәсез, шартлар бик андый катлаулы була җир астында. Мәсәлән, күмер булса, аны бит уйларга кирәк, шахтаны кайсы яктан
ну, ясап була. Шулай канда куркыныч бармы, юкмы, нидер андай сораулар. Анда бит кешеләр дә төшә җир астына. Шуңа да җаваплылык та бар. Ну, кешеләр гомерләре өчен. Шуңа вот ничек программа эшли, ул бик андай мөһим сорау. Хәзер алга табып барабыз. Казалма балыкларын җир астыннан чыгаргач, без алардан нидер әйберләр ясыйбыз. Мәсәлән, менә техника. Зур заводларда мөхәндисләр, яисә мөхәндис инженер дигән сүз ул. Төрле программалар кулланып, шулай хәзерге көндә төрле андай әйберләр уйлап чыгаралар. Андай программалар күп, SolidWorks кебек, Inventor, ANSYS, Compass дигән программа, һәм башкалар күп. Интернетта шулай мөхәндис дигән татар теле төркемне таба аласыз. Анда ANSYS программасы турында мәгълүмат китерелгән. Кем теле укый ала. Бер мисал өчен очкычның этәргечнең өлгесе дигән. Андай әйбер. Аны программада виртуаль рәвештә сынып та була. Анда теге җилнең көчен куйдырып, әйләндереп, ул барысын күрсәтә. Кызыл төсе бу чакта аның никадәр калакларның күпмегә бөгелгәнен күрсәтә инде. Ул теге артык булса, ул сынып китә. Анализ ясап, яисә калынрак ясап була, яисә формасын үзгәртеп ничектер, яисә икенче төрле материал кулланып монда. Шулай төрле көймәләр дә ясаганда, корабларны да шулай карыйлар. Суда үзе, ничек бөгелеп, ничектер андай җимерелеп китмиме ул. Шундый да сорауга җавабын эзләп табарга була, төрле программаларны кулланып. Хәзер төзелешкә күчәбез. Төзелештә шулай бик күп программалар бар. Күбесенчә Autodesk ширкәтенең программалары. Бик күп, Казанда мәсәлән, күбесенчә Revit программасын кертәләр. Бу программада күләмле рәвешендә бинаның моделе ясала. Мин дә шул Revit программасында эшлим. Робот программасында анда шулай модель ясала, төрле көч куела да, һәм карыйлар төзүчеләр, анда күпмегә төрле корылмалар күпмегә бөгелеп китә. Интернеттан төзүче дигән төркем бар. Анда да мәгълүмат китерелә, төрле төзүч программалар буенча. Мисал өчен, бер тимер бетоннан ясалган бинаның шундыйрак моделе, монда күрәсез, арматуралы барысы да күрсәтелгән. Шуннан тыш бу Navisworks дигән программасы.
Бу инде төзелеш мәйданына якынрак программасы. Хәзерге көндә мәсәлән прораблар да алар теге акырып кына йөрмиләр, алар да шулай төрле программалар үзләштерәләр. Бер генподряд şirketендә бераз эшләгәнем бар. Үзем кулланмадым, әмма күргән бар, менә ничек ул чынбарлыкта була. Шул прораб офиска керә дә һәм программада карыйлар. Менә бинаның нинди өлеш ясалган, нинди өлешен тагы ясарга кирәк дип шулай төз белән күрсәтеп, андай отчет ясыйлар инде. Төзелеш şirketләрендә. Анда кешеләрен дә теге ясап була, краннарын да кирәксә теге машиналарын да бөтен менә чынбарлыкта булган әйберне барысын да күрсәтеп була. Алга таба барабыз. Өй хуҗалыгы дигән төркем бар, анда да төрле программалар турында мәгълүмат китерелгән. Мәсәлән, җиһаз ясар өчен Pro 100 дигән программасы кулланыла. Анда өстәлме, шкаф, урындык һәм башкалар барысында җыеп була, санап та була, ничә акчага чыга бу, бөтен бу әйберләр матурмы, юкмы, анда күчереп була, анда тегендә төрле якларга. Шулай итеп, ан белән дә файдаланып була. Җиһаздан тыш шулай киемне дә программаларда хәзер ясыйлар. Төрле раскройларын. Әлбәттә, нидер әйберне ясаганнан соң бу әйбер сатыла. Шулай сәүдәгәр дигән төркемендә это мөхәсәбә дигән программа, бу төрек программасы. Шул это мөхәсәбә программасы турында мәгълүмат китерелгән. Мөхәсәб дигән сүз ул элек татар телендә булган инде. 100 ел элек. Шул бухгалтер мәгънәсендә. Ансы төрек программасы. Шулай әйтеп киттем. Хәзерге көндә төрек телендә дә программалар табып була. Төзелеш өлкәсендә дә мен күргәнем бар. Бераз бер бинада җыйган бар шул төрек программасында. Ничек әйтим инде? Кызык инде ул. Андай төрек теле нидер язуларын тукарга бераз андай тәҗрибә бар инде. Мәсәлән, хукук дигән өлкәсендә алсак, анда да программалар керәләр инде. Әзәп булса да, Дөлки тарихы хукук дигән төркем бар. Анда мәсәлән Афлатун, Soft Jurist һәм башка программалар кулланыла. Шул хукук белгече шул программа белән кулланып, кирәккән канунын бик тиз арада эзләп таба ала, чагыштыра ала. Ул бер сервермы, андай эзли торган браузермы дип шулай дип атап була инде шул программаларны. Һәм интернетта күргәнем бар андай мәгълүматны. Киләчәктә дә һәр көндә бит төрле кануннарын, законнарын яза. Аларның барыбер нигезендә андай алгоритмик бер мәгънәсе бар инде.
Менә нидер бу очракта болай дип ясарга кирәк, икенче очракта шулайрак дип. Шуңа киләчәктә дә шул канун ясау эше нидер программага күчеп китәчәк дип андый фикерләр бар ул. Шуңа монда да алгарыш булыр дип әйтеп була. Шулай ук әлбәттә хәрби эше бар. Анда да программалар, төрле программалар кулланыла. Мен күргәнем бар, әмма бу мәгълүмат андай ябык инде ул, бик кадәр интернетка андай мәгълүмат килеп чыкмый. Кеше күбесенчә төрле андай симуляторлар, стратегиялар инде уйнап куллана. Әлбәттә ул бик киң таралган. Һәм шулай интернетта укый аласыз, шул симуляторга нигезләнеп, мәсәлән, Америкада аны шундай хәрби эштә эшләгән кешеләрне дә кулланалар, шул симуляторларны төрле. Шуңа ничектер чынбарлык белән бәле түгел дип әйтеп булмый шул хәрби уеннарында. Шулай ук табиб төркемендә дә төрле программалар турында мәгълүмат бар. Әлбәттә, ниндидер теманы өйрәнер өчен, эчке әгъзаларын төзелешен карар өчен бу төрле программалар бик файдалы. Шулай ук беләсездер, мәсәлән, хирургия өлкәсендә дә хәзерге көндә роботлар кулланышка керәләр. Чөнки алар кешенең кулы бар, бераз калтырый, бик дөрес итеп кайчакта эшләй алмый, ниндидер әйберне робот белән кулланып, операцияны яхшырак ясап була инде, төгәлрәк. Шулай итеп, бу юнәлешкә дә программалар бик керә башлады инде. Аның турында да татар теле, аның турында да сөйләргә бөтен мөмкинлекләр бирә. Мәсәлән, иске нидер сүзлекләре актарганда бик күп сүзләр килеп чыга. Мәсәлән, хирург сүзе, ул 100 ел элек бар иде татар телендә, андый сүз җәрәх дигән сүз. Хәзерге көндә ул үзбәк телендә сакланган, жаррох дип диләр, һәм төрек телендә җәррах, шулай хирург мәгънәсендә. Операция сүзе ул гамәлият дигән сүз. Шулай татар телендә дә бар ул нигезендә андый сүзләр. Шулай әйтеп китик, мәгърифәт өлкәсенә дә төрле программалар керә башлады. Мәктәпләрдә, балалар бакчаларында да анда нидер сүзләрне ятлар өчен, чит телләрне ятлар өчен, нидер әйберләрне, төсләрне өйрәнер өчен балалар өчен төрле программалар бар. Шулай әйтеп китик, беләсездер, балалар төрле була, бераз андай үзенчәлекле балалар да була. Алар белән бераз эшләргә авыррак. Шуңа күрә андай балалар өчен дә махсус программалар бар икән.
интернет булап караганда күргән бар инде. Мәсәлән, шул Color City программасы. Хәзер алга барабыз. Энергетика өлкәсенә күчәбез. Хезмәт дигән төркемендә, мәсәлән, этап программасы турында язылган. Энергетиклар, мәсәлән, хәзерге көндә тепловизор дигән бер әйбер бик киң кулланышка кергән. Мәсәлән, тепловизор белән нидер бинага карыйлар һәм күреп була. Нинди якта күпме, мәсәлән, җылылык югалып китә. Бу урынны җылытып була. Торбаларын да тикшереп була. Җылылык саклыймы, юкмы, анда электр шелтәрләрен дә үткәргәндә шулай ук төрле андый махсус программалар кулланыла. Ничек ул сәнгать өлкәсендә программалар кулланмыймы? Куллана, әлбәттә. Бигрәк тә дизайн тарафында төрле андый күләмле программалар бик тирән кергәннәр инде. Бигрәк тә 3D Max кебек, Corel һәм башка программалар. Менә сәнгать төркемендә алар турында укый аласыз. Хәзерге көндә төрле кинода мультфильмнар ясыйлар шул программалар белән кулланып. Шулай ук, мәсәлән, сәяхәт итәргә телисез икән, TripAdvisor дигән программаны куллана аласыз. Шул программаны карап, нидер илне сайлап, анда нинди тарихи урыннар, һәйкәлләр бар, анда отельләрдә нинди бәяләр һәм андый башка файдалы мәгълүмат карап була. Шулай картография кебек дигән өлкәдә дә карта сүзе татарча харита дип була инде. Шул харита хәзерге көндә дә программаларда ясала. Фән өлкәсендә дә төрле программалар киң куллана. Нидер махсус формулалар катлаулы очракларда бик күп матка дигән программалар куллана. Йолдызларны караганда шулай ук Redshift кебек программа куллана. Беләсездер, күк йөзен караганда анда бит кеше күзе анда бик катнашмый. Шулай ук астрономиядә күбрәк анда математика инде. Шул телескоп ул нидер мәгълүмат ала да программаны мәгълүматын анализ ясап, шул мәгълүматка нәтиҗәдә кеше шул программаның нәтиҗәсен генә күрә. Һәм санак галимтә дигән төркемендә сез нинди программаларда бүтән программалар ясыйлар, шундай берне күрә аласыз.
Хәзерге көндә анда Рөстәм исемле бер егет катнашты. Ул бик күп төрле андай мәгълүмат чыгара, төрле программалаштыру телләре буенча. Шулай итеп, менә бөтен өлкәләрдә татар теле алгарыш, үсеш кичерә дип әйтә алабыз. Шулай итеп, татар телен замананың яңа сулышына әзерме дип сораганда, әйе, әзер дип төгәл җавабын бирә алабыз. Монда икенче төрле бер мәсьәлә килеп чыга. Без үзебез әзербезме алга таба барырга? Бөтен юнәлешләр буенча. Бу сорауга сезгә үзегезгә җавап бирергә тәкъдим итәм. Шуның белән тәмамлайбыз. Барыгызга да рәхмәт бик зур игътибар өчен.